Ефәк юлы ул безнең төрки халыклар тарихында әлбәттә искиткеч зур ис калдырган һәм бүген дә бик актуаль яңгырый торган исем, чөнки рәссамнарның мөрәҗәгать итүе бер хәл. Без инде дәүләтләр арасында да Бөек Ефәк юлын еш кабатлыйбыз. Хәтта Рәсәй үзе дә Кытайга кадәр инде икътисадта, сәнәгатьтә, гомумән бөтен өлкәдә дә Ефәк, Бөек Ефәк юлы һәр вакыт яңгырап тора. Радио, телевидение, матбугат битләрендә, хәтта спортка да килеп керде. Ул Бөек Ефәк юлы буйлап ниндидер ярышлар, кросслар, бөтенесе дә уздырыла. Шуңа күрә рәссамнарның игътибар итүе бу темага бер дә гаҗәп түгел. Бу күргәзмәнең үзенчәлеге нәрсәдә соң? Беренчедән алар да әлбәттә төркилек, безнең борынгылыгыбыз, безне бергә берләштереп тора торган тамырларыбыз. Һәм икенче үзенчәлек әлеге рәссамнарның бер-берсенә һич кенә дә ошамаган. Ул стиль дисеңме, тематика дисеңме, караш, дөньяга караш, бөтенесе дә менә игътибар итегез. Әлеге рәссамнар һәрберсе үзенә бер аерым урын алып тора. Бу инде әлбәттә тарихилык, географик яктан үзенчәлек булып барса да.